Ашура көне Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәте буенча ураза тота торган көн, сөннәт буенча, мәҗбүри түгел, ләкин ураза тотсак, бик хәерле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәгә күчкәч, Мәдинәдә күрде, Мәдинәдә яши торган яһүдиләр, еврейләр ураза тоталар икән шушы көнне, Ашура көнендә. Һәм сорады алардан, ни өчен сез ураза тотасыз? Болар әйттеләр, шушы Ашура көнендә Аллаһ Субхану ва Тааля безнең кавемне Фиргаун әсирлегеннән чыгарды, Һәм шуның өчен без ул көндә ураза тотабыз, дип әйт, җавап кайтардылар. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, без Муса алейхиссәламнең сөннәтен үтәргә тагын да хаклырак. Без дә ураза тотырбыз шушы көнне һәм ураза тота башлады. Һәм бер хәдисендә әйтелгән, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, мин өмет итәм, Аллаһ Субхану ва Тааля Гарафат көне уразасы өчен минем үткән елның һәм киләсе елның гөнаһларын гафу итер, ә инде Ашура көне уразасы өчен үткән елның гөнаһларын гафу итер дип өметләнәм. Без дә сезнең белән өмет итәбез, иншалла, шушы Ашура көнендә ураза тотып, Аллаһ Тааля безнең үткән елның гөнаһларын гафу итсә иде. Җәмәгать, монда мөһим булган, без бүген, бүген бүгенге җомганы багышларбыз шушы Муса алейһиссәламның артыннан Фиргаун куган, Фиргаун аларны артыннан барган, Фиргаун булган, безнең тел белән әйткәндә, тиран. Ягъни ул бер халыкны әсирлектә, коллыкта тотып, аларны кешегә санамыйча, хайван дәрәҗәсенә тотып, Инде аннан соң аларны үтерергә хәтта барган, аның дәрәҗәсе төшмәсен өчен. Фиргаун булган тиран гарәп телендә була җаббар, җаббар. Тиран җаббар була. Э, һәм Аллаһ субхана ва тааля шушы тиранны, шушы җаббарны үзенең Җаббар сыйфаты белән Аллаһ Тәгаләнең Әл-Җаббар исеме бар, шушы тиранны буйсындырды. Ягъни шушы тиранның хөкемен, шушы тиранның патшалыгын бетерде. Менә Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең Әл-Җаббар дигән исеме бар. Иң гүзәл исеме Аллаһ Тәгаләнең Әл-Җаббар. Бу исем, җәмәгать, тел ягыннан караганда, Җабара дигән сүз, аның тәрҗемәләре берничә, һәм алар бөтенесе шушы исемдә җыелалар. Шундый гарәп теле бай, әлхәмдүлилләһ. Гарәп телендә бер сүзнең төрле мәгънәләр була торып, алар барысын бөтенесе Курани Кәримдә, аятләрдә, Аллаһ Тәгаләнең исемнәрендә бөтенесе берләштерәләр һәм бер берсе дә берсенә каршы килми. Җабара фигыль гарәп телендә беренче мәгънәсе бөек булды. Әйтәләр җабара нахля. Э, пальма биекләнде. Ягъни шул кадәр биекләнде, анда менеп булмый. Шундый биек булды, аннан анда менеп, аның җимешләрен алып булмый. Җабара нахля. Ягъни шундый шул кеше турында да әйткәндә, шул кадәр биек ки, аның янына кереп булмый. Менә шундый кешеләр җабара. Ягъни бөек Аллаһ Тәгалә әлбәттә бөтен бу дөньяда яши торган патшалардан, бу дөньяда яши торган бөтен олигархлардан әлбәттә, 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 әлбәттә өстен. Икенче мәгънә җабара ярдәм итү. Аллаһ Субхану ва Тәгалә Гомумән, әгәр дә факирләргә ярдәм итәләр, шулай ук җабара дип әйтәләр. Ярдәм итте. Факирләргә ярдәм итү җабара. Өченчесен без сезнең белән беләбез, татарлар, бөтенебез беләбез. Мәҗбүр итү. Җабара мәҗбүр итү. Ягъни буйсындыру. Икенче төрле гамәл итәргә мөмкинчелек калдырмады, мәҗбүр итте дә. Дүртенче мәгънә төзәтү. Төзәтү берәр нәрсәне төзәтсә кеше, ул була җаббар, ягъни төзәтеп куйды. Болар бөтенесе гарәп телендә миңа бик ошый. Мисал, э, аңнар өчен бик яхшы мисал, сөякне урынына утырта торган кешене гарәпләр җабир дип әйтәләр. Инде без без сөякне көн саен э, еш кына сөякне утыртмагач, мин сезгә икенче мисалны китерәм аңнар өчен. Стоматолог. Стоматолог. Менә әгәр дә без теш табибы янына барсак, безнең тешебез авырта, һәм ул безне тагын да ныграк авырттыра, шулаймы? Тагын да ныграк авырттыра, нинди максат белән? Безгә ярдәм итү. Авыр булдымы, авырттымы? Тагын тишкәндә, тагын ниткән вакытта үзенең төрле-төрле кораллар белән эшләгән вакытта безгә тагын да авыртты. Ләкин аннан соң нәрсә булды? Аннан соң тешебез авыртмый башлады. Сөякне урынына утырта торган кешегә җабир дип әйтәләр. Аллаһ Субхана ва Тааля менә шушы сыйфатларга ничек ия? Безне мәҗбүр иттергән вакытта, мәсәлән, без доктордан кача алабыз. Ләкин әгәр дә Аллаһ Субхана ва Тааля безне берәр нәрсәгә мәҗбүр иттерә икән, һичшиксез, ягъни Аллаһ Тааля үзенең Җаббар сыйфатын безгә күрсәтә башлаганда, без аңа һич бер ничек тә каршы тора алмыйбыз. Барыбер Аллаһ Тәгалә сине монда алып килә, барыбер Аллаһ Тәгалә сине бу кеше белән очраштыра, барыбер син риза буласың, барыбер менә шулай килеп чыга. Аллаһ Тәгаләнең Җаббар сыйфаты. Аннан соң Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушы үзенең буйсындыру, һичшиксез буйсындыра торган сыйфатны иң камил рәвештә ясый. Иң яхшы рәвештә. Без уйламаган рәвештә, без уйлаган идек, бу әйберне төзәтсәң, болай яхшы булыр иде, ләкин Аллаһ Тәгалә тагын да яхшырак гамәл белән безне төзәтеп куя да, һәм без әйтәбез, Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безне үзгәртте. Һәм шулай ук Аллаһ Субхана ва Тәгалә менә бу сыйфаты безне үзгәртә торган сыйфат, һичшиксез иң яхшы рәвештә һәм бик йомшак кына, деликатно, бик йомшак кына безне төзәтә. Аны хәтта кайбер чакта сизмәскә дә мөмкиннәр. Хәзер менә бу вәгазьне әзерләгән вакытта минем Искә төште төрле-төрле мисаллар. Кайбер чакта Аллаһ Субхана ва Тааля хәтта кешене инвалид калдыра. Ягъни бер тиран була, бер начар кеше була. Аллаһ Субхана ва Тааля аны башына шул кадәр суга ки, ул хәтта инвалид булып кала. Хәзер сез кире кайтарасыз. Хәзрәт, бу әллә җомшакмы? Әллә җомшак иттереп төзәттеме ул аны? Инвалид калдыртып. Әй, җомшак җәмәгать. Икенче төрле булмыйдыр я. Ләкин аның ахыры, ахыры ахирәттә бу кеше җәһәннәм урынына җәннәттә була. Бу дөньяда әзрәк кенә Аллаһ субхана ва тааля инде икенче төрле аңламагач, шулай төзәтергә мөмкин. Ләкин бу барыбер җәһәннәм белән чагыштырганда, Болар бөтенесе җомшаклык, Аллаһ Тәгаләнең җомшаклыгы. Аллаһ Субхана ва Тәгалә Җаббар, бөтен нәрсәдә безне буйсындыра, ләкин иманда буйсындырмый. Беркайчан да, беркемне дә Аллаһ Субхана ва Тәгалә иман мәсьәләсендә беркемне дә мәҗбүр иттерми. Ла икраха фид-дин. Диндә бернини дә мәҗбүр иттерү юк. Телисең икән, сиңа аңлатылды, хәзрәт килде, сиңа сөйләде, сиңа китап бирелде, син ютубта бер вәгазьне карадың, бетте. Хәзер син үзең сайлыйсың, кая барырга. Ягъни Аллаһ Субхана ва Тәгалә иман мәсьәләсендә кешеләрне мәҗбүр иттерми. Менә бу Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең сыйфатлары. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бик яратадыр иде бу исемне, Аллаһ Субхана Әл-Җаббар исемен бик яратадыр иде. Хәтта догасы бар, догасы озын, ләкин догасы эчендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, Ваҗбурни, эй Раббым, син мине мәҗбүр иттер. Ягъни син мине мәҗбүр иттер. Аллаһтан үзе сорыйдыр, я Раббым, син мине мәҗбүр иттерсәң идең дип. Ни өчен? Чөнки алдан әйттек. Аллаһ Тәгалә әгәр дә мәҗбүр иттерә икән, Аллаһ Тәгалә яхшыга мәҗбүр иттерә сине. Аллаһ Тәгалә сине төзәтә, Аллаһ Тәгалә сиңа ярдәм итә, Аллаһ Тәгалә иң яхшы рәвештә сиңа ярдәм итә. Менә шушы пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям догасы булды. Безгә дә өйрәнергә кирәк. Җаббар Аллаһ Тәгаләнең исеме, Ваҗбурни, анда догасы озын, Аллаһумма фирли вархамни ваҗбурни ваһдини варзукни. Биш әйберне сорады пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Шуларның уртасында, эй Раббым, мине төзәтеп куй, мине мәҗбүр иттер яхшы булырга. Ягъни иман мәсьәләсенә түгел, мине яхшыртып куй, мине төзәтеп куй, минем хаталарымны төзәтеп куй дип сорарга кирәк. Кешеләрдә бу сыйфат булырга мөмкинме? Җаббар. Мөмкин. Мөмкин. Ләкин Фиргаун мәсьәләсендә без аңладык, әйме? Фиргаун мәсьәләсендә тиран мәгънәсендә Аллаһ Тәгалә андый кешеләрне яратмый. Аллаһ Тәгалә андый кешеләрнең җөрәкләренә мөһер суга, Аллаһ Тәгалә андый кешеләрне җәһәннәм утларында җандырта. Яратмый. Хәтта хәдис бар шулай ук кибрия вәл җәбәрут тәкәбберлек һәм шушы мәҗбүр иттерү ул минем сыйфатларым хәдис озын кыскасы гына әйтәм кем аны үзенә алырга тели икән минем белән очрашачак Аллаһ Тәгаләнең шушы сыйфатларын кеше әгәр дә үзе тиран булырга тели икән, кешеләрне мәҗбүр иттерергә тели икән, ул Аллаһ Тәгалә белән очрашачак. Һичшиксез Аллаһ Тәгалә аңа шушы теләк өчен, ул менә бу Аллаһның сыйфатын үзенә алырга теләгән өчен, Аллаһ Тәгалә аны Һичшиксез, аңа җәза бирәчәк. Ләкин була, әгәр дә без безнең пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям шикелле бу сыйфатны үзебезгә алсак. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям булды төзәтүчеләрдән, кешеләрне төзәтте. Шул ук сыйфаттан, әйме? Мәҗбүр иттерде. Һәм без сезнең белән әгәр дә шулай ук якын тирәне, үзебезнең балаларыбыздан башлап, үзебезнең үзе, үзе, үзебезнең үзебезнең нәфесләребездән башлап, үзебезнең нәфесләребездән башлап, үзебезнең гаиләбездән якын тирәдә, әгәр дә без кешеләрне яхшыга үзгәртәбез икән, төзәтәбез икән, бу сыйфатны Аллаһ субхана ва тааля һичшиксез, һичшиксез, һичшиксез ярата. Шушы сыйфаттан безгә нинди җимешләр бар? Мухим булган дүрт нәтиҗә чыгарабыз. Шушы Аллаһ Субхана ва Тааляның э, Джаббар исеменнән үзебезгә дүрт нәтиҗә чыгарабыз. Беренче. Беренче җәмәгать без сезнең белән кәнәгать булабыз, риза булабыз. Аллаһ Субхана ва Тааля кайбер чакта кешене төзәткән вакытта катырак бәрергә мөмкин, ләкин без сезнең белән аны дөрес иттереп каршы алабыз. Җаббар Раббым бар. Җаббар Раббым мине иң яхшы рәвештә төзәтә, мин моңа ризамын дип әйтәбез. Әгәр дә Аллаһ Субхана ва Тааля бу сыйфаты булмаса иде һәм кешеләрне ирекле иттереп калдырса иде бу дөньяда, ничек телисез шулай яшәгез дип, андый андый әгәр дә безгә фәрман килсә иде, кешеләр балачага шикелле конфет кына ашап ятырлар иде. Шулай бит? Конфет кына. Берсе дә төзәлергә теләмәс иде. Үзене, үземне төзәтим әле, яхшырак булыйм әле дип, бөтенебез балачага шикелле, шикелле конфет кына ашап ятар идек. Ләкин без баланы мәҗбүр иттерәбез, әйме? Кайбер чакта ботканы да ашарга кирәк, итне дә ашарга кирәк, тешне дә чистартырга кирәк, мәҗбүр иттерәбез. Без дә шулай Аллаһ Субхана ва Тааляның шушы безне мәҗбүр иттерүне Хуш иттереп каршы алабыз. Раббым мине төзәтә. Авырлык килде, Раббым мине төзәтә. Альхамдулилләһ, без шуның белән канәгать булабыз. Бер булды. Икенчесе, әгәр дә без сезнең белән Аллаһ Тәгаләнең Әл-Җаббар исемен яхшы итеп аңласак, без Аллаһ Тәгаләдән, әлбәттә, курка башлыйбыз. Кара әле, мин хәзер моны эшләмим, намазны җиренә җиткереп укымыйм, садакасын бирмим, кешеләр белән яхшы мөгамәләдә булмыйм, башка, башка, башка. Аллаһ Тәгалә мине хәзер мәҗбүр иттерсә, Аллаһ Тәгалә мине хәзер мәҗбүр иттерсә, нәрсә булыр дип курка башлый кеше. Шулай бит? Курку Аллаһ Тәгалә мине авыр иттереп мәҗбүр итмәсә иде. Аллаһ Тәгалә мине авыр иттереп төзәтмәсә иде. Өч. Аллаһ Субхана ва Тәгаләне ярата башлыйбыз. Аллаһ Тәгалә шул кадәр мәрхәмәтле ки, без нинди халәттә булсак та, ул барыбер безнең тагын да яхшырак булуын тели. Һәм без аны шуның өчен яратабыз, иншалла. Дүрт. Аллаһ Субхана ва Тааля башка кешеләрнең хакларын бирде һәм без аларга керергә тиеш түгелбез. Безнең эшебез түгел аларны э, хакыбыз булмаган кешеләрне мәҗбүр иттерү, ул була тирания. Без әгәр дә тираннарга әйләнәбез икән, димәк нәрсә була? Алла сакласын, Аллаһны минем сыйфатны үзеңә алдымы дип, безне үзе дә башыбызга сугарга мөмкин. Аллаһ сакласын шушы Фиргаун шикелле. Һәм соңгысы җәмәгать, без сезнең белән әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең Җаббар сыйфатын күңелебездә тотсак, даими рәвештә, минем Җаббар Раббым бар, минем Җаббар Раббым бар дип әйтсәк, безгә берни дә тираннардан, берни дә Гитлерлардан, берни дә зыян безгә килә алмый фиргауннардан. Аллаһ Тәгалә Җаббар, бөтен тираннар өстендә тора һәм бөтен тираннарны да, безне дә төзәтеп торучы Раббыбыз бар. Барыбызга да шушы Җаббар исеме белән Аллаһ Тәгаләгә якынаерга насыйп әйләсә иде.